пожаловать на праздник дружбы и труда. Чистай районы Сабан туйына Рөстәм Миңнеханов мәртәбәле кунаклар, Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Марат Хөснәуллин һәм Брянск өлкәсе губернаторы Александр Багамаз белән килде. Быел биредә милли бәйрәм 2 мәйданда үткәрелде. Ипподром һәм Татнефть Олимп стадионында. Кунаклар төрле конкурсларда катнашып кешеләрен сынап карады. Шулай ук иң яхшы комбайнчы, трактор йөртүчеләр һәм төрле кешеләрне дә бүләкләделәр. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре быел мул уңыш алу өчен 94 мең гектар мәйданда төрле культуралар чәчкән. Төрле кешеләр ел башыннан 70 мең тонна сөт һәм 650 мең тонна ит җитештергән. Рөстәм Миңнеханов хезмәт алдынгыларына дәүләт бүләкләре тапшырды. Сабантуй, он наш национальный, где принимают участие все нации, все религии, здесь никаких ограничений нет. Мы живем в мире согласия, и это наше самое главное качество. Ну и самое главное, коллеги, я хочу сказать спасибо труженикам, которые на полях работают, которые достигают результатов. Татар халкының бәйрәм күрке булган Сабан туе бөтен милләт халкын берләштерә. Барысы да үзенчә күңел ача. Яшелүзән районында бәйрәм гадәттәгечә кайнлыкта үтте. Кунаклар Сабан туен тау итәгенә утырып карады. Казаннан килдек монда. Монда бик күңелле. Минем дус иптәшем Арым Реслик белән шөгыльләнә. Мин аны поддержать итәргә килдем. Сабантуй безнең өчен инде ул шундый гадәти безнең гырыф гадәтебез, милли бәйрәмебез. Шул исәптән монда күңелле чаралар үткәрелә. Ул чараларда балаларга бигрәк тә катнашырга була, үзебез дә катнаша алабыз. Яшелүзән районына да мәртәбәле кунаклар килде. За долгие годы своего существования Сабантуя күп еллар дәвамында халыкларның татулык һәм бердәмлек билгесе булып санала. Бу бәйрәмдә без авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәрен хөрмәтлибез. Алар безнең өстәлебездә һәрвакыт икмәк булсын өчен тырыша. Без сезнең алдыгызда баш иябез. Зур хезмәтегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Әлмәтнең Сабан туе мәйданында кыр батырлары фермерларны, сыер савучыларны хөрмәтлиләр. Алар бәйрәм парадының иң алгы сафында. Әлмәтлеләрне бәйрәм белән Татарстан премьер-министр урынбасары Васил Шәһрәзиев котлады. Быел ныклап әзерләнеп, карын да бирде, яңгырын да бирде. Хәзер инде көтәбез җылысын. Татарның күркәм бәйрәме, үзебезнең яраткан Сабан туебызга рәхим итегез. Нурлатта да Сабан тәмамлану бәйрәмен күтәренке рух белән бәйрәм итәләр. Әлеге район күп милләтле. Биредә яшәүче барлык халык вәкилләре мәйданда үз гырыф-гадәтләрен күрсәтә. Экология министры Александр Шадриков республика президенты Рөстәм Миңнехановның котлау сүзләрен җиткерде. Бәйрәмне районның иҗат коллективлары һәм татар эстрадасы йолдызлары чыгышы бизи. Түбән Камада Сабан туе театральләшкән тамаша белән үрелеп барды. Чыгыш ясаучылар милли бәйрәмнең матурлыгын һәр яклап ачып бирергә тырыша. Ә мәйданда әлеге чараның күрке булган ярышлар: канат тарту, капчык киеп, киянтә чиләк күтәреп йөгерү. Мин берничә ел киясем килгән идем. Килеп булмады. Балалар бәләкәй. Менә бүген Аллаһ Тәгалә ярдәмнәре белән килдек. Сабан туе безнең өчен уңыш. Киләчәктә зур уңышлар көтеп калабыз. Дөньяларыбыз аяз, күкләребез тыныч булсын. Киләчәгебез бәхетле булсын. Барысы да балалар өчен. Менделевскийда Сабан туй ат чабышы белән башланды. Бәйрәм кунаклары иң яхшы җайдакларны карау һәм алар өчен җан ату өчен ипподромга җыелды. Беренче тапкыр понияларда да җилдерделәр. Җиңүчеләргә район башлыгы исеменнән акчалата бүләкләр әзерләнгән. Химик стадионында кыр батырларына багышланган һәм туган җиргә мәхәббәт турында җырлар яңгырый. Бу юкка түгел, биредә алдынгы хезмәткәрләрне бүләкләделәр. Шәшүнең абсолют батыры булып механизатор Юрий Макаров билгеләнә. Аңа лаеклы хезмәте өчен 100 килограммлы тәкә бирәләр. Барлык җиңүчеләрне котлап Филүс Кахиров чыгыш ясады. Мамадышта быел беренче тапкыр балалар велосипедларда узышты. Тәүге мәртәбә картинг ярышлары да уза. Мәйдан үзәгендә милли көрәш кыза. Быел батыр калучыга акчалата бүләк 50 мең сум. Ә кызларны татар кызы конкурсында сынадылар. Мамадыш Сабан туена махсус кунакта чакырылган.
Зәйдә кунакларны ипитыз һәм шәк-шәк белән каршыладылар. Быел район халкын бәйрәм белән котларга Дәүләт Советы депутаты Ишат Әминов һәм Дәүләт Думасы депутаты Олег Морозов килгән. Ипподромда гадәттәгечә ат чабышлары үтте. Алар төрле биеклектәге каршылыклар аша уза. Паркта авыл хуҗалыгы техникасы күргәзмәсе һәм төрле халыкларның милли ризыклары әзерләнгән. Кырбатырына машинаны да сакладык, аларның хаклары артса да. Шулай ук быел инде шул юбилей елы буларак инде көрәшкә дә машина куйдык. Буада сабан туе буласы урын быел үзгәртеп ясалган. Балалар уеннары һәм ат чабышлары өчен аерым мәйданнар эшләгәннәр. Бәйрәмгә килүчеләр осталык дәресләрендә катнашты һәм балчыктан савыт-саба ясап карады. Китапхана хезмәткәрләре үзенчәлекле күргәзмә дә оештырган. Биредә Буа районыннан чыккан язучы һәм шагыйрьләрнең китаплары урын алган. Буа мәдрәсәсен, Буа мәчете белән идара итүче Нургали Хәсәнов иҗатына да багышларга тырыштык. Чөнки аның турында әлемдә күптән генә китап басылып чыкты. Баулыда да халык бик ләп милли уеннарда катнашты. Ризыклардан авыз итте. Мәйдан җыр биюләрдән гөрләп торды. Көрәшмәсмен дигән менә бер-ике атна калгач, барыбер йөрәк тибә башлады. Көрәшәсе килә башлады. Шул сабан килә җитә башласа, йөрәк дөрбер килә бит инде шул. Алабугада пешән чаптылар, утын ярдылар, бүрәнә кистеләр. Бу кәсеп әле онытылмаган ди катнашучылар. Көн салкын булуына карамастан, берсе дә кайтып китәргә ашыкмады. Так совпало в этом году, что мы... Быел безнең Сабан туй бәйрәме Россия көне белән бергә туры килде. Барыбызга да бердәм дус булып яшәргә, яңа үрләргә ирешергә насыйп булсын. Республика Сабан туе дәвам итә. Бәйрәм 18 Чаллыда, 19 июнь көнне Казанда булачак. Шулпан Касыймова, Яңа гасыр каналы.